ederiz. Buraya kendisine büyük cevap tepkisi edip birinçilerden kimliğe tartışalım. Kendini Tataristan halkın çakıran bildiğine bu beyrenbekilerge. На самом деле проведена большая такая подготовительная работа, чтобы обеспечить высокую явку. И на самом деле люди понимают свою сопричастность к развитию республики. И тем более мы выбираем команду, которая будет работать в Москве, представлять интересы республики в Нижней Палате. Это очень важно. Я надеюсь, что Татарстан будет достойно представлен. Рустам Нургалиевич, я знаю село Шыларның, сайлау участогына шундай күпләп килүе ничек бәялый аласыз? Уңай бәяләп куям һәм әлбәттә безнең өчен бик мөһим. Безнең депутатларыбыз Мәскәүдә эшләргә тиеш. Алар күренекле республикада хезмәт күрсәткән кешеләр булырга тиеш һәм республиканың киләчәге күбесе шушы кемнәр эшли, нәрсәләр республика өчен эшли. Шуңа бик ышанам. Где у тебя тут? Ну надо же сделать.